23 июльдә Зәйдә Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәппәров катнашында республика игенчеләренең төбәк киңәшмәсе үтте. Семинар эше Зәй агрофирмасының көзге бодай, арпа, сидераль пар җирләре, чөгендер сынау участогын караудан башланды. Сынау участогында 65 гибрид чөгендер үстерелә. Министр агрофирманың тук башаклы көзге бодай, арпа, сидераль пар җирләрен сынау участогындагы чөгендер кишәрекләренә карап сокланды. Аннан кунаклар шикәр заводы, икмәк кабул итү предприятиесе Зәй агросәнәгать паркында булып, эшчәнлекләре белән якыннан танышты. Агросәнәгать паркы эшчәнлеген арттыра бара, биредә хәзер яшелчә саклау мәсьәләсен хәл итү бара. Парк ачылу белән 10-гә якын эш урыны булдырылды. Икмәк кабул итү предприятиесе ашлык кабул итә. Элеватор белән әлеге предприятиедә 270-280 мең тонна ашлык саклау тәэмин ителә. Полностью весь комплекс предполагает как продольное опрокидывание, боковое опрокидывание, так и фронтальное. МБУ 200 тонн в час мы можем на ней принимать сахаринсоку с прекрасным коэффициентом очистки до 50%. Шикәр заводында исә татлы тамыр кабул итүгә әзерлек эшләре бара. Завод белән таныштыру алдынгы технологиялар кулланылган кагат кырыннан башланды. Районда чөгендерне алу эше 12 августта башланыр дип көтелә. 15 августта исә шикәр чөгендерен кайнату сезоны башланачак.